клубта мигрәп башлар әйләнә. Бу төнге хистән чибәр кызлар минем янда янә шәһәр вакытта. Мин мажор, тыңла минем сүзне, минем җырны көйне. Син дурак, кем дурак? Оп дип әйтмә миңа бер кайчанда. Әти көчле, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Телефон шалтырый. Алло, әйе, нәрсә? Нинди проблема? Вау! Хәзер бер звонок. Вопрос решен. Әйтегезгә. Мин мажор. Җырлагыз. Мин җырлыйм. Бигез. Мин дим. Бу дөнья безнең өчен, ә син кем? Гитарист уйна. Мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Белем югары, телләр беләбез. Бер-ике, өчне, дүртне. Бүген монда, иртәгә кайда яхшы без шунда. Әти текә, ә мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вак түрәләр башы игезәйдә. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Вау, мин басамын газга. 600 ат көчле авто. Мине шам, мин мажор. Рахмат, бик зур итеп. Теге уйлайгырман, бу Диона белән мажор микән, бу сынапта юк микән дибем. Пока үсеп җитәлмәдек мажорга. Әтиләр слабыйрак.